Бисмиллахи рахмани рахим. Хурматли телевизор караучилар. Эфирда бүтүн дүйнө татар конгрессинин Башкортостандагы вакиллиги һәм Башкортостан татарлары милли мәдәни автономиясынын программасын карайсыз. Бүгүн без Октябрьский һәм Туймазы төбәкләрендә сафарыбызны Октябрьский шәһәренин Түркмән авылынан башлыйбыз. Түркмән авылы ул шагыйр, каһарман Хайреддин Мөҗәйнең туган авылы. Уант Мөҗәй Хайреддин. Түркмән урамнарын мин беләм әле. Канаулы давалар сулы да. Шитләрендә үскән тирәкләре. Шундый төзләр, шундый сулулар. Бер әйләнеп кайтташ тагында. Әйләнәсе килә үзләрен. Бүдерә башлы кышчыкларның тыңлыйсы да килә сайравын. Гүлстандай матур илемне, сулу кыздай нәфис жеремне. Мәсхәрәләп тапарга, душман кузгалганын белдем мин. Йөрәктә ант янды, ут кебек, ашу ташты ташкын су кебек. Уш алырга дип душманнан, мин каршына чыктым юл бүлеп. Жир үстендә үскән һәр бер гүл өчен, басып йөргән изге җир өчен, кайнар тиргә батып көрәштем, газиз анам өчен, ил өчен. Кызганмадым кайнар канымны, кызганмадым йөрәк җанымны, душман җиңдем дигән чагымда да, мин хаманда алга атладым. Минем антым, аның һәр бер сүзе йөрәгемдә ут кебек булдылар. Һәр бер эшем, һәр адымым сайын секундамир кебек булдылар. Мин йөрәктә антны сакладым, антым белән илне якладым. Илем өчен булган көрәштән дә бигрәк нәрсә тапмадым. Түркмән авылының Нур клубы турында безгә аның җитәкчесе сөйләде. Быел инде безнең бигрәк матур ел, безнең клубыбызга 55 ел. Шушы 55 ел эчендә безнең авыл тарихы зур бит инде, аңарга үзенә 336 ел, менә шул 336 ел тарихының 55 елы безнең клубка бит инде туры килә. Бик күп эшләр эшләнде 55 елында да. Дип әйтергә була, бер вакытта туктап тормады ул клуб. Менә мин үзем шушы 55 елны 22 ел шушында эшләем инде. Менә былтыр инде урамга чыгып, матур итеп дарын бәйрәм үткәрдек. Шуны инде күреп калдылар да, менә безгә тәкъдим ясадылар, грантка бит инде бирдек. Үзебезгә дә күңелле булды. Шушындый зур мәйрәм бәйрәм килеп чыгуына килгән кунакларга рәхмәт әйтәсем килә. Пандемия булса да бит инде кемнәр киләлде, кемнәр киләлмәде, но шулай да бәйрәм зур, матур, масштаблы килеп чыкты. Сабантуйларда әйбер җыеп йөргәндә, әбиләр инде гармун моңнарын тыңлап, җырлап, безнең белән биеп, урамда менә шул күңел ачып калалар. Шуңарга инде нишләп урамда гармун тавышы ишетелмәй дигәчтән, инде без менә шушылай берничә точка ясайбыз да, менә шунда кайда инде күбрәк ветераннар торалар, тыл ветераннары, әлисән бит әле Аллага шөкер безнең авылда. Шулар өчен дигәндә менә шушы бәйрәмне урамга алып чыгарга уйлаган идем. Клубта безнең әйе 4 төркем эшләп килә. Берсе Асыл яр җыр ансамбле, Чулпан театр группасы. Шуннан яшьләргә әйтәне Задоринки дип атадык. Үзебез шәбек генә инде руководителләре бик активны безнең Рушания Кунакузин, шу менә гармунчылар ансамбле, Дуслык гармунчылар ансамбле. Эшләп килә бүгенге көндә. Без инде коллективыбыз бик бәләкәй генә булса да, 7 генә кеше эшләйбез. Ныклы кешеләр барсы да, таянычлы кешеләр. Шул авыл халкы нык, безне нык ярдәм итә, бөтен мәйрәмнәр эшләргә уйласак, шул бәйрәмгә дәррәү күтәрелеп киләләр. Алар рәхмәт әйтеп кайтып киткәчтән, тагын нәрсәдер эшләсе килә, тагын ниндидер идеялар килеп чыга бит инде, менә шушылай итеп эшләп киләбез. Авылыбыз бер бүтән бер гаилә булып яшәйбез без. Гармонда уйнарга мин беренче класстан уйнадым. Әтки, мәрхүм, гармонда бик яхшы оста уйныйдыр. Шуңа күрә мин әткенең уйнаганын карап торып, шушы ипләп кенә гармонга ияләшеп киттем. Шунда кайсадыр ки килеп чыкмаса, мин әткенә сорый идем инде, шушы көй ничек уйнала дип. Ул миңә азрак күрсәтә иде дә, мин алып китә идем. Шуннан соң
Иплеп кана баянга күчтем. Хазыр баян белән гармонда уйнайм инде. Иплеп кана бер гармонча, икенче гармонча килеп өстәлде. Ишрат айттырып, менә бүгенге көнгә без инде дуслык ансамбльна ни булдык инде теге исемне булдык. Ә безнең ансамбльдә барыбызда зур яшьтәге егетләр дип әйтәм инде. Барыбызга да за 55. Менә инде безнең ансамбльгә килеп керде яшь кенә егетебез Разил Фарахутдинов. Без моның өчен бик шатбыз, чөнки ансамбль яшәргә тиеш. Но ничек тә инде позицияларны бирмәскә тырышабыз. Яшьләрне дәшәбез үзебезгә. Болай килергә ниятләре булган яшьләр бар. Thank you.
Фәнүсә ханым Таймасова Төркмән ауылының тарихы һәм шәхесләре белән таныштырды. Төркмән ауылы безнең үзенең матур тарихы бар. 335 ел безнең Төркмән ауылына шушы шәһәребез төзелә башлагачтан 75 ел элек без поселок рабочийга әйләндек. Менә хәзерге көндә без шушы шәһәргә кушылган шәһәр халкы булып яшәйбез, микрорайон Төркмәнево дип аталабыз. Безнең инде Төркмән ауылы дип без шулай өйрәнгәнбез, шулай сөйләйбез. Халыкка да күбрәк шулай дип әйтәбез. Төркмәндә күп-күп матур-матур кешеләр яшәгән. Шуларның берсе менә безнең Хәйрулдинов мөҗәһит. Ул күп балалы семьяда туып үскән. Бик матур, җыр җигит булып үскән, бала булып үскән, бала чактан ук бүтәннәрдән аерылып торган. Телләр дә яңа төрле телләргә өйрәнгән, рус телендә өйрәнгән, гарәп телендә белгән, мәдрәсәдә укыган, армияга алгачтан кадровый военный булып киткән, сугыш башланганда ул офицер була. Шуннары 44-нче елда әсирлеккә эләге инде. Әсирлеккә эләккәнче, сугыш башланганчы Казакстан, Үзбәкстан якларында, Япония якларында хезмәт иткән, анда инде ул күпләп шигырьләр язган, татар язучылар союзында Казанда торган, анда үзенең шигырьләрен бастырган, әсәрләрен бастырган. Шуннары инде менә сугыш башланып киткәч, үзгәреп киткәчтен сугыш вакытында да бик матур-матур шигырьләр язган. Дневникларын укысаң, сугыш булмагандыр төсле тоела. Шундый матур итеп, художественный итеп, матур итеп язган. Бирелеп тыңлайсың инде аны. Шуннары хәзер сугыш беткәннән соң, сугышта бит инде пленгаләгә дә 44-нче елны, 4-нче сентябрьдә Дахау лагерында аны яндыралар. Аңа герой исеме бирмәделәр. Без инде әлеге көнгә дә ышанабыз, менә Шәймөратовка бирделәр бит. Шуны без көтәбез инде. Безнең өчен ул герой. Аның туганнары бик күп, безнең Төркмәндә дә бик күпләр алар. Туймазы шәһәрендә Родина мәдәният йортында урнашкан Җидегән Йолдыз ансамбле белән таныштык. Безнең ансамблебездә төрле хезмәт ияләре катнаша, студентлар. Безнең репертуарда онытылып килгән татар халкының бик матур җырлары, татар башкорт композиторларның җырлары һәм безнең үзебезнең Туймазыда эшләп килгән композиторларның җырларын да без башкарабыз. Ансамбльга тегелгән костюмнар безнең үзебезнең ансамблебезнең куелган концертларыннан алынган акчадан тектерелгән. Без бик күп концертлар белән чыгыш ясадык, үзебез сценарийларын яздык һәм үзебезнең менә эшләп килгән безнең ансамбльдагы кызлар, егетләр бу костюмнарны тектерүдә бик зур өлеш кертте. Һәм дә безнең Илдар Гусумудиновның концертларын ясадык без. Ул бик зур өлеш кертте безнең костюмнар тектерүгә. Хәзер безнең коллективыбыз башкаруында Төмән такмаклары дигән җырны тыңлап үтегез. Мэри нас, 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 мэри нас
Қытай татарлары репертуарынан Лейман Ажыры. Самауырлар ұтлы болсын, шейлер есімді болсын. Самауырлар ұтлы болсын, шейлер есімді болсын. Жару біле тәбриги тәм тұйлары тұтлы болсын. Ой-ой, лимонад, сусағанда ішерге, сағынғанда барыр едім юппанадым ұшырға. Ой-ой, лимонад, сусағанда ішерге, сағынғанда барыр едім юппанадым ұшырға. Ой-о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 й
Бүгін біз сіздің білен Туймазы һәм Октябрьский шәһәрләрендә сәфәрдә булдық. Хәйірлі һәм матур көннәр теләп сіздің білен сау болашабыз. Һәм сіздің үшін халқыбызның жәүһәрләреннән булған дуслық гармунчылар ансамбленнән халқыбызның бір күйін тәкъдим итәбез.